1962 елның 22 августында Зөһрә һәм Исмаил Ерниевлар гаиләсендә 6нчы балалары булып кызлары Хава дөньяга килә. Әти-әнисе Гөлдә хезмәттә булу сәбәпле кечкенә сеңелләре артыннан апалары Сания, Рәйсә, Рауза карыйлар. Бик иртә безнең газиз кешебезгә әтисен югалтырга туры килә. Шуңа да ятимлек хисен, авырлыгын нык татыган кыз булып үсә Әнкәй. Бер-бер артлы үсеп өлгергән апалары да үз гаиләләрен булдырып, кияүгә чыгып китәләр. Өйдәге бар эш тә әниебез өстендә кала. Әнисенә, әбиебезгә авыр булу сәбәпле инде 12 яшеннән үзе дә колхозга эшкә чыга. Намуслы хезмәте өчен күп тапкыр рәхмәт хатлары, почет грамоталары белән бүләкләнә. Район газетасында аның хакында берничә тапкыр мәкаләләр дә бастырылып чыга. 1981 елда ул сөекле ярым, әтиебез Вагапов Рөстәм Әнвәр улын очратып, матур гаиләләрен коралар. Ә инде 1982 елның апрель айында яз кояшы нуры сыман гаиләне бәхетле итеп, кызлары Рәмзияләре дә дөньяга килә. 2 елдан соң 1984 елны нәсел дәвамчылары уллары Дамирлары туып, гаиләне тулыландыра. Ел артыннан еллар узып, балалар үсеп җитеп, инде үз гаиләләребезне булдырдык. Аларны, әти-әниебезне бәхетле итеп, оныкларда бүләк иттек. Әниебез инде лайыклы ялда булса да һаман тик тора алмый. Хуҗалыкта, бакчада гелнидер эшләргә омтыла. Уңган куллы хуҗабикә буларак, Әнкәй күп санлы дус туганнарны бездә кунак итәргә ярата. Еш кына, тәмле ашлар пешереп, барчабызны да яратып каршылый. Бәхетенә, аның бер туган апалары да бер авылда. Алар гел бергә һәм бердән булып, бар эштә дә, ашта да дигәндәй яшәп киләләр. Кадерле әниебез, яраткан әбекәебез. Синдәй гүзәл кешеләрне бу дөньяда очратып сирәк була. Әйе, төрле көннәребез булгандыр. Тиез генә үтеп булмый гомерне. Ләкин син безне һәр чак аңладың, тыңладың, ишеттең, кирәк булган алтын киңәшләреңне бирдең. Гомеребезнең бар мизгелләрендә дә сез әти белән олы таянышларыбыз булдыгыз. Оныкларыгыз да сезне үлеп яратып үсәләр. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Сөеклебез, юбилеең котлы булсын. 60 яшең, 60 төрле бәхет истәсен. Күз карашың бер дә моңсулык таратмасын. Котлым сине туган көнең белән. Иң кадерле кешем, әнием. Ак карлардай ак бәхетләр телим. Күп шатлыклар телим сиңа мин. Син бит әни назлы кояш кебек, яктыртасың безнең дөньяны. Син булганга йокылар да тыныч, көннәрем дә уза бит ямьле. Җылытасың безне назың белән. Син бит әни иң сөйкемле. Синең күзең ягымлы һәм нурлы, карашларың аңлар һәр кемне. Елмаюлы карашларың белән син чыгасың безнең каршыга. Туган көнең белән котлар өчен мин үзем дә сиңа ашыгам. Котлы булсын туган көнең әни. Сәламәтлек телик, иңелек. Насып булсын яшәү тынычлыкта. Күреп бездән хөрмәт, игелек. Рәхмәтләрем чиксез сиңа әни. Синнән үрнәк алып яшим мин. Гел рәхәттә яшә, сөенештә, иң кадерле якын кешем син. Хөрмәтле Хава апа, юбилей бәйрәмегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Авырлыклар сындырмады, була белдең түзен. Син лайыклы каршылыйсың гомереңнең көзен. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй дием, үзелеп сагынып, килүеңне көтүшең бар. Бәхеткә сәң түк түгәрәк, күзләргә тимәсен.
һәм сәламәт бул, рәхәттә генә яшә. Рәхмәтләрем чиксез дия